1923 елда РКПБ-ның 12-нче съездында Сталин милли мәсьәләләрне хәл итү өчен СССР Үзәк башкарма комитетында Милләтләр палатасын булдыру кирәклеге турында доклад белән чыга. Күп кенә делегатлар тарафыннан, шул исәптән Солтангалиев тарафыннан да әлеге доклад тәнкыйтьләнә. Сорау ачык кала. Рус шовинизмына каршы барлыкка килгән җирле милләтчелек үз асылында милләтчелек түгел, шовинизмга каршы көрәш булып тора. Көчле милләтләрнең көчсезрәген кимсетү сизелгән чиракта теләсә нинди милләтчелеккә каршы көрәшергә кирәк, ди Солтангалиев. Әлеге сүзләр Сталинның ачуын чыгара һәм Мирсәет Солтангалиевның тормышы тискәре якка үзгәрә башлый. Булат Ибраһимов дәвам итәр. Тапшыруыбызның узган чыгарылышында без танылган сәясәтче, татар сәясәтчесе Мирсәет Солтангалиев шәхесе турында сөйләгән идек. Бүген без әлеге шәхеснең тормыш сәхифәләрен барлауны дәвам итәбез. 1923 елның майында Мирсәет Солтангалиев партиядан чыгарыла һәм кулга алына. Шул ук елны Сталин инициативасы белән 4-нче киңәшмә чакыртыла. Әлеге киңәшмәдә Солтангалиев эше карала. Валериан Куйбышев докладында Солтангалиев советлар дошманы буларак фаш ителә. Солтангалиев партиясез һәм идарә органнарында эшкә урнаша алмый торган кеше булып кала. Ул Мәскәүдә дәүләт нәшриятында эшли. Аның артыннан күзәтү куелса да, ул актив рәвештә идеология эшчәнлеге белән шөгыльләнә. Солтангалиев исә Совет Россиясының киләчәген юкка чыгуын ике төрле фаразлай. Беренче юлы Коммунистлар партиясының һәм Совет хакимиятының салмак кына дәүләт капитализмына һәм буржуаз демократияга әверелүе, икенче юлы Советлар хакимиятының көнбатыш буржуазия белән кораллы конфликт нәтиҗәсендә таркалуы ди. 1927 елның язында Татарстанның милли мәдәнияте үсешенә багышланган конференциядан соң 10 татар халык комиссарларының фитнәсе игътибарга лаек. Вазифаларыннан азат итүне сорап, алар Мәскәүгә Татарстанның рус коммунистлары алып барган империалистик сәясәткә каршы шикаят белән чыгалар. Вәли Исхаков идеологиягә кагылышлы кайбер мәсьәләләр буенча киңәшеп алу өчен бу вакытта Мәскәүдә Солтангалиев белән очраша. Асылда бу очрашу Мирсәет Солтангалиевны кабаттан кулга алу өчен этәргеч була. Тикшерүләр вакытында Солтангалиев армиясыз генерал ул. Нигә әлеге шәхескә шул кадәр игътибар бирәсез, ди Вәли Исхаков. Хөкем карарын җиңеләйтү максатыннан Солтангалиев шәхесеннән милли хәрәкәтләрнең изен читкә алып китү өчен аның фикердәшләре шундыйрак карашта тора. 1928 елда Мирсәет Солтангалиевны атарга хөкем итәләр. Ләкин 1930 елда әлеге карар 10 ел төрмәгә алыштырыла. Мирсәет Солтангалиевны 10 елга Салавки төрмәсенә озаталар. 1934 елда сәламәтлеге начараю сәбәпле аны азат итәләр һәм Саратовка сөргенгә сөрәләр. 1937 елда ул кабат кулга алына һәм Казанга кайтарыла. 1940 елның 28 гыйнварында Мирсәет Солтангалиев атып үтерелә. Солтангалиев һәм аның фикердәшләре бары тик 1990 елда реабилитацияләнәләр.